Беренче июн көнне бәйрәм икмәк кабул итү бистәсендә яшәүче балаларга да килеп җитте. Биредә Татарстан Республикасы Президенты программасы буенча бер юлы 2 объект Канатлы Барс яшь үсмерләр яшьләр берләшмәсе белән баскетбол мәйданчыгы ачылды. Республикада 34 төрле программа гамәлдә булса, Зәйдә шуларның 20-дән артыгы эшли. Бистәнең элек балалар бакчасы урнашкан бинасын капиталь төзекләндерү нәтиҗәсендә барлыкка килгән яшьләр үзәге шушы программаларның чираттагы җимеше. Я от всей души поздравляю с праздником бәйрәм белән барыгызны да. Яратыгы спортны, яратыгы физкультураны. Не зря мы в этом году, 2016 год, объявили годом спорта и здорового образа жизни. Тантанада катнашучыларны Татарстан Республикасы яшьләр эшләре, спорт һәм туризм министры урынбасары Алмаз Мингылов та тәбрикләде. Ул яшьләрне сәламәт яшәү рәвешенә өстенлек биреп, республикабызга лаеклы шәхесләр булып үсеп җитүләрен теләде. Барлыгыбыз безнең 2013 елдан районда 15-нче спорт площадкасы. Аны инде быел безнең өчен шартлыклы, без аны авыл җирләренә дә күчердек Сәвәләйгә. Хәзер районда һәм шәһәрдә яшәүче барлык төр яшәүчеләргә физкультура спорт белән шөгыльләнергә мөмкинлек туа. Мәйданчыклар бардагын ашык рәвештә эшлиләр, иртәнге 8-дән кичке 10-га 11-гә кадәр. Шуңа күрә инде без барлык районда яшәүчеләрне үзләренең сәламәтләрен яхшыртырга чакырабыз. Үзәкнең актлы залы, музее, иҗади остаханәсе, спорт залы, рәсем студиясе яшьләр карамагында булачак. Биредә һәркемгә үз күңеленә якын шөгыль табып, шуның өстендә эшләү мөмкинлеге тудырылган. Рәсем студиясе әле яңа гына табадан төшкән картиналарын бүләк итәргә дә өлгерде. Шул рәвешле бистәдә яшәүче балалар җитәкчеләргә рәхмәт хисләрен белдерәләр. Хәзер аларга дәрестән соң вакытларын файдалы итеп үткәрү өчен шәһәр үзәгенә барасы юк. Баскетбол мәйданчыгын кунаклар китү белән сынап та карадылар инде.